Аузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Ислам дине безгә ничек килеп җиткән? Безнең җирлеккә. Шулай ук ислам дине гомумән бөтен җир шарында, башка илләрдә ничек таралган соң? Менә мөхтәрәм кардәшләр, шуның турында әзрәк уйланып алыйк әле. Чөнки ислам диненә гаепләр соңгы вакытта җитәрлек әйтелә. Әйтик, мәсәлән, ислам дине кылыч белән таралган диләр. Я булмаса хәзерге вакытта Сириядә мөселманнар үзләренә дәүләт ясап, башка кешеләрне дингә көчләп, кылыч белән куркытып кертәләр ди. Я булмаса диннән чыгып киткән кешеләрне үтерәләр диләр. Шуңа күрә дә Көнбатышта, мәсәлән, Европада булсын, Америкада ислам динен кылыч белән таралган дигән фикер яшәп килә. Ә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям ислам динен ничек тараткан? Әгәр дә игътибар итсәк, чыннан да, элекеге вакытларда мөселманнар башка халыклар белән, башка илләр белән күп кенә сугышлар алып барган. Әйтик, шул ук Византия белән сугышлар алып барылган, соңыннан Константинополь бөтенләй мөселманнар кулына күчә. Хәзер ул Стамбул дип атала. Я булмаса, шул ук Фарсы дәүләте, Иран, Ирак мөселманнар кулына күчә. Һәм башка дәүләтләр. Әмма моны бутамаска кирәк дин таралуы белән. Чөнки кешене мәҗбүриләп, Аллаһы Тәгаләгә ышандырып, я булмаса көчләп намаз укытып, мәчетләргә куып кертү бер вакытта да ислам динендә булмаган. Әйе, сугышлар алып барылган, әмма бу сугышлар алып барылган илне саклар өчен, чикләрне саклар өчен, мәсәлән. Әмма кешенең вөҗдан иреген, намус иреген, я булмаса аның сайлау иреген бозып, беркем дә башка дингә керергә мәҗбүр итмәгән. Мәсәлән, безне татарларны шулай ук ислам диненә керергә беркем мәҗбүр итмәде. Сәүдә юллары аркылы безгә ислам дине килеп җитеп, без инде 922 елны рәсми рәвештә ислам дине кабул иттек. Әмма 922 елны ислам дине кабул иткәндә алмашкан, безнең бит Болгар дәүләтендә инде 80-90% бөтен кеше мөселман була. Ул беркемдә генә эшләнгән эш түгел. Ә ислам дине безгә килеп җитә 8-нче, хәтта 7-нче гасырларда ук. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям ничек итеп ислам дәүләтен барлыкка китерде? Хәзерге ислам дәүләтеннән аермалы буларак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям 13 ел буе Мәккә шәһәрендә чакырды кешеләрне бер Аллаһка ышанырга, гынах кылмаска, намаз укырга. Аннан соң инде Мәдинә шәһәренә күчкәч, ул анда барлыкка китерде, нигез салды ислам дәүләтенә. Ләкин дәүләтнең барлыкка килүе сугыш белән, кылыч белән, көч белән түгел. Иң беренче ул матур сүз белән, кешеләрнең акылына, фикер йөртешенә мөрәҗәгать итеп, аларны дөрес уйларга, дөрес фикерләргә һәм я булмаса үзләре сайлап ислам динен алырга киңәш итте. Күп кенә кешеләр аңа ышандылар. Әмма Мәккә шәһәрендә ышанучы кешеләр әзрәк булды Мәдинәгә караганда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шуннан соң Мәдинә шәһәренә күз салды һәм шунда үзенең эшен дәвам итте. Анда үзенең кешеләрен, сахабаларын җибәрде. Ахыр чиктә Мәдинә шәһәренең яртысыннан артыгы мөселман булдылар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шунда күчеп килгәчтендә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллямне шушы шәһәрчекнең, я булмаса шәһәрчек инде ул дәүләт барлыкка китерде. Шуны үзенең түрәсе, халифе башлыгы итеп сайлап куйдылар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям сайланып куелды. Ул килеп әйтмәде: "Җәмәгать, мине Аллаһы Тәгалә пәйгамбәр итеп җибәрде. Теләсәгез дә мине кабул итәсез, теләмәсәгез дә кабул итәсез. Мин сезнең белән идарә итәргә тиеш" димәде. Ә кешеләрне матур сүз белән дингә чакырды һәм кешеләр үз теләкләре белән аның артыннан ияреп, аны күрә итеп куйдылар. Димәк, әгәр җир шарында ниндидер кешеләр, үзләрен мөселман дип атаучылар, кылыч белән ниндидер халыкларга килеп, ниндидер шәһәрләргә, авылларга килеп,
ислам кабул итегез, алайсаң без сезне үтерәбез дип әйтәләр икән, бу ислам диненең нигезенә каршы килә торган эш. Һәм ислам дине болай таралмый да, тарала алмый да. Менә шунлыктан, мөхтәрәм кардәшләр, ислам таралу юлын без демократик юл дип атай алабыз. Кайбер мөселманнар моны белә, аңлый. Кайберәүләр аңламый, белми, ә кайберәүләр күрергә теләмиләр. Әмма тарихка күз салсак, аның чын барлыгы шулай. Һәрбер халыкка да үз теләге белән тәкъдим ителә ниндидер динне алырга. Хәтта Аллаһы Тәгалә үзе дә кешегә мөрәҗәгать итә. И кешеләр ди. Теләсәгез алыгыз динне ди, теләмәсәгез буйсынмагыз миңа ди. Аллаһ Тәгалә шулай ди. Теләсәгез буйсынмагыз ди. Әмма шуны белегез. Дин белән яшәсәгез сез кутылырсыз, дин белән яшәмәсәгез хәлак булырсыз бу дөньяда да, ахирәттә дә. Әмма сайлау сезнең иреккә куела ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә ла икраха фид-дин, диндә көчләү юк ди. Ягъни кешене көчләп, ышандырып, дингә кертеп булмый. Кылыч белән дә үгетләп, я булмаса куркытып, әмма матур сүз белән аңлатып, аның күңелен яулап алырга. Менә шулай гына, мөхтәрәм кардәшләр, мөмкин хәл. Шуның өчен дини кешеләргә, мәсәлән, шулай ук хәзерге мөселманнарга да мөрәҗәгать итәсе килә. Әти-әниләр белән, балалар белән сөйләшкән вакытта нәкъ шушы ысулны куллансак иде. Куркыту ысулын түгел, көчләү ысулын түгел, идән китәм түгел, куып чыгарам дип түгел. Аңлату, я булмаса җиткерү, матур сүз ысулын куллансак иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.